Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин вә салату вә саламу аля нәбиина Мөхәммәд вә аля алихи вә сахби әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Без бүген яңа теманы алып китербез. Ул васыл дип атала. Васыл гарәп теленә, татар теленә тәрҗемә иткәндә ялгау, кушу дигән сүз инде. Ике сүзне бер-берсенә кушып, дөрес итеп укуны аңлата инде бу кагыйдә. Менә безнең гарәп телендә шушы ике сүзне ялгарга ярдәм итә торган ул әлиф һәмзәтел васыл дип атала, ялгаучы хәмзә. Менә шушындый әлиф гарәп басмасында өстендә менә шушындый билге була. Без беләбез бит, һәмзәтел катыга та бар, шулай бит? Өздереп әйтә торган хәмзә. Менә ул. Аның өстендә хәрәкә була. Менә монда фәтхә тора, менә монда фәтхә. Димәк, монда аерым ачык билгеле. Бу үзе укыла хәреф. Бу хәмзә сүз башында килсә дә, ә итеп укыла, әнтә менәсә. Әнфүсәк, әнфүсәкум дип шулай бит. Әгәр дә ул җөмлә, әй, сүз уртасында килсә дә, аерым ачык, мәсәлән, монда бәләдил әмин дип, ә дип укыла. Әмма ләкин һәмзәтул васыл ул сүз уртасында, җөмлә уртасында килә икән, ул укылмый, ул үзе төшеп кала. Ул бары тик ялгарга гына ярдәм итә. Һәм ул э, монда, мәсәлән, берәү шушы бер әлиф һәмзәтул васыл дип әйтелә инде, төшеп кала. Һәм менә бу иһдина сиратал мустакимдә ялгый. Менә монда да инде бу бөтенесе бу әлиф, бу әлиф артикле билгеле элекне күрсәтә торган әлиф. Әмма ләкин ул укыганда ялгаучы ролен гына, васыл кулуны гына аңлата. Ул үзе аерым ачык укылмый. Хәзер менә мисаллар белән кабатлый-кабатлый сеңдерербез. Әмма ләкин монда тагын бер проблема бар. Әгәр дә ул һәмзәтул хатым булса, без белер идек хәрәкәсе. Әмма ләкин бит менә монда сүз башында килгәндә аның хәрәкәсе юк. Шулай бит? Без ничек укырга тиеш соң? Шундый кагыйдә бар гарәп телендә, әгәр дә һәмзәтул васл ялгаучы һәмзә килә икән, сүз уртасында ул төшеп кала ич, аңа вообще внимание бирелми. Әмма ләкин бит сүзне башында укып китәсе бар. Монда берничек тә аны игътибарга алмыйча булмый. Шулай бит? Бу атта нишлибез? Без әлифтән соң, шушы һәмзәтул васл әлифеннән соң килгән хәрефкә карыйбыз. Әгәр дә ул хәреф сәкенле яки тәшдидле була икән, безнең инде монда менә сәкен тора. Әгәр дә сәкен монда тәшдид булса, хәрефне икеләтү, аннан соң килгән хәрәкәгә карыйбыз. Менә монда сәкенле хәрефтән соң кеср тора. Шулай бит? Димәк, монда да кеср була, иһдина дип. Әгәр дә шушы сәкенле хәрефтән соң фәтхә тора икән, безнең шулай ук башта монда кеср була, иһдина. Әгәр дә сәкенле хәрефтән соң яки тәшдидле хәрефтән соң дамма тора икән, безнең бу әлиф даммалы укыла. Мәсәлән, монда инде укып булмый, әмма әле уһдуну дип укылыр иде. Әмма ләкин монда алай әйтелми, гомумән, бу мисалда русча әйтсәк неуместный. Әмма ләкин аңлар өчен генә әйтәм, һәм мисаллар караганда алар кайберләре чыгачак, без аны аңлатып китербез. Менә монда безнең һәмзәтул васыл нәрсә дидек? Кәсергә карыйбыз, сәкенле хәрефтән соң кәсре. Димәк, иһдинә һәм карагыз, тагын бер кагыйдә. Әгәр дә менә монда бит инде безнең ничә хәреф төшеп кала? Өчәү. Менә бу әлиф төшеп кара, мәд әлифе. Менә бу һәмзәтул васыл төшеп кала. Һәм менә бу ләм хәрефе төшеп кала. Бу өч хәреф бөтенесе төшеп кала. Ни өчен дигәндә, чөнки әгәр дә менә мәд хәрефеннән соң сәкенле яки тәшдидле хәреф килсә, безнең шушы мәд хәрефе сузылмый. Менә монда безнең беренче бу васыл, шулай бит инде, бу әлиф артикле безнең кояшлы хәрефләрдә бит инде ул укылмый, шулай ук төшеп кала. Шулай бит? Аннан соң инде монда безнең сад. Ә садның беренче билгесе монда сәкен, аннан соң икенчесе кәсрә. Шулай бит? Димәк, менә монда инде безнең бу әлиф сузылмый. Ул мәд табигый булса да, монда иһдина дип сузырга кирәк. Әмма ләкин без монда сүзне ялгыйсы бар. Ә сүзне ялгаганда, Әгәр дә мәд хәрефеннән соң аннан укыла торган хәреф сәкенле була икән, безнең мәд хәрефе укылмый, төшеп кала. Шуңа күрә монда иһдина сиратал мустақим. Монда менә бу мәд әлифе дә укылмый, яллаучы хәмзәтул васыл да укылмый, ләм хәрефе дә укылмый, чөнки ләм хәрефе кояшлы хәрефкә сирады, сад ул безнең кояшлы хәрефтән, ә кояшлы хәрефләр булганда ул әлиф артикле укылмый, аннан соң килгән хәреф укый. Сад хәрефе безнең бит инде тәшдидле, ул сад хәрефе икене монда аңлата. Беренчесе сәкенле, икенчесе инде кәсрәле. Шуңа күрә иһдина сиратал, аннары менә бу әлиф шулай укылмый, һәмзәтул васл шулай бит тоташтырып кына китә. Иһдина сиратал мустақим. Монда вә һәзәл, монда шулай ук бу әлиф укылмый, бу әлиф укылмый, чөнки монда сәкенле хәреф, ә монда мәд булса да, әмма ләкин мәд хәрефе сәкенле хәрефкә чоры икән, ул безнең укымый төшеп кала. Шуңа күрә һәзәл бәләдил әмин. Монда шулай ук һәмзәтул васыл, бу әлиф безнең төшеп кала. Һәм бу кәсрәдән соң туп-туры без ләмгә ялгыйбыз. Ва һәзә бәләдил әмин. Бу әлиф безнең төшеп кала. Наруллаһил муқада. Наруллаһи, монда урудан соң инде һәмзәтул васыл килә, ул безнең ялгана. Һәм инде бу әлиф укылмый, аннан соң бу ләм дә укылмый. Тәшдидле ләм укыла. Наруллаһил муқада. Кәмәсәлилләзи истәүкада. Монда шулай ук менә бу я дә укылмый. Ни өчен? Чөнки анда сәкенле хәреф килә, ә сәкенле суза торган без мад табигый инде хәрефе сәкенле хәрефкә очраса, ул безнең инде аннулируется аның хөкеме, ул төшеп кала. Шуңа күрә кәмәсәлилләзи истәүкада дип укыла. Фәттәкун нараллати. Монда инде менә хәмзә, монда бу әлиф, монда инде менә ноль дип тора, бу инде үзе дә күрсәтә, укылмый дигән сүз төшеп кала, монда бу әлиф төшеп кала. Һәм бу ләм дә укылмый, чөнки нун безнең хәруф шәмсия, кояшлы хәрефләрдән укылмый. Фәттәкун, монда өч хәреф төшеп кала. 1, 2, 3. Тоташтырып китәбез шул нунга. Фәттәкун нараллати. Монда да инде әлиф төшеп кала һәм ләм хәрефенә тоташа инде. Һуәт тәввабур рахим. Монда бу әлиф, аннан килгән ләм шулай укылмый. Һуәт тәввабур рахим. Зул фадлил азим. Әнтәл азизул хаким. Бу әлиф төшеп кала. Тоташтырабыз ләмгә шулай бит. Азизул хаким. Ванхар. Монда инде менә бу әлифкә игътибар итмибез, ул ялгаучы гына. Ванхар сираталлазина. Монда әлиф төшеп кала. Анфусукум анфусукум истакбартум. Монда инде менә бу әлиф төшеп кала. Икенче биттә һәзәлләзи. Менә монда ничә әлиф төшеп кала шулай бит. Ни өчен төшеп калалар? Чөнки сүзне ялгарга кирәк. Һәм аларны укып ялгап булмый. Һәзәлләзи дип укылмый. Ни өчен? Чөнки мәд хәрефеннән соң сәкенле хәреф килә икән, яки шушы тәшдидле, ул безнең төшеп кала. Һәзәлләзи, һәзәлләзи, һәзәлләзи дип ялгап булмый. Читен, кыен ялгарга шулай бит. Мән зәлләзи. Бу әлиф шулай ук төшеп кала. Бу ялгаучы әлиф тә төшеп кала. Мән зәлләзи фәкул надриб, фәкул над. Менә моннан нәдән соң туп-туры безнең дотка күчә. Фәкул надриб. Бу ике әлиф тә төшеп кала. Бисәл исму. Монда инде монысы төшеп кала. Һәм инде бисәл исму дип укыла. Иһдина сирата. Монысы укыла. Я әйюһән-нас. Монда шулай өч хәреф төшеп кала, шулай бит. Чөнки әйткәнебезчә инде бу ялгаучы хәмзә, монысы инде ләм укылмый, кояшлы хәрефләре була аңа. Бу мәд хәрефе, әгәр дә аннан соң сәкенле хәреф килсә, ул шулай ук укылмый. Илән-наси, алән-наси, фис-судур, калу иттахаза. Монда шулай ук вау укылмый. Ни өчен? Ул сәкенле хәрефкә, тәшдидле хәрефкә очрый. Мәд хәрефеннән соң беренче хәреф укыла торганы сәкенле була икән. Ул инде мәд хәрефе аннулирует. Шуңа күрә калу тәхәзә монда вау төшеп кала, әлиф төшеп кала, монда ноль булуы да күрсәтә инде укылмый дигән. Һәм инде бу ялгаучы әлиф һәмзә. Калу ду'у ләкулу лләзина вакимус салата ва атуз закah ва амилус салихат. Бил гайби. Менә монда инде бу ялгаучы әлиф төшеп кала шулай бит. Бил турыдан туры ләмгә күчәбез. Бил гайби ва бил ахирати. Монда шулай бу әлиф төшеп кала. Кәл фәраши. Бу безнең әлиф төшеп кала ләмгә туп-турыдан туры ялгана, васыл кылына. Кәл фәраши. Вәл аср. Монда шу вәл дигәндә ләмгә турыдан туры кушабыз. Бу ялгаучы васыл һәм әлифе төшеп кала. Вәл мушрикина раббил аламин гайрил мәгъдуб хумул муфлихун ләйләтул кадр хәзәрәл мәүти хәзәрәл мәүт һәзәл бәләд мәл кариа. Бу әлиф төшеп кала. Ни өчен? Монда мәд хәрефеннән беренче укыла торган хәреф ул сәкенле. Шуңа күрә бу әлиф тә, бу әлиф тә төшеп кала. Мәл хутама шул ук кагыйдә фил арды утул китаб тахтихал анһар. Менә монда тагын теге кагыйдә. Шулай бит? Без нәрсә дидек? Әгәр дә сүз башында шушы ялгаучы әлиф һәмзә килә икән, һәмзәтул васыл ялгый торган инде. Аннан соң килә торган хәреф сәкенде бит. Шушы сәкенде хәрефтән соң килгән хәрефнең хәрәкәтенә карыйбыз. Ул безнең фәтхә булып тора. Без нәрсә дип алдык? Нинди кагыйдә? Әгәр дә кәсрә яки фәтхә тора икән, безнең сүз башында кәсрә була. Имраәту. Ә монда инде һәмзәтул ката аеручы, аерым ачык укыла торган һәмзә ә була. Ансы инде укыла. Имраәту. Ә менә монда без нәрсә дидек? Сәкенле хәрефкә карыйбыз. Әлифтән соң килгән сәкенле хәрефтән соң хәрефе нинди хәрәкәле була? Бу әлиф өстенә шундый хәрәкә куя. Монда инде сәкенле хәрефтән дамма тора. Димәк, монда убну. Әмма ләкин бу сүз искәрмә булып тора, чөнки ибну дигән сүз ул малай дигән сүз. Һәм ул инде безнең и белән укыла, ибну дип. Әмма ләкин монда инде убну дип укыла, ибну дип укыла. Һәм монда да иджал, шулай бит? Һәм монда джим өстендә сәкенле хәрефтән соң фәтхә тора. Ул безнең кагыйдә буенча монда иджал була, и. Чөнки фәтхә кәср булганда и була. Ирҗи. Монда сәкенле хәрефтән соң кәсре тора, моның алдында да, димәк, кәсре була. Ирҗи. Менә монда инде сәкенле хәреф, аннан соң инде дамма тора. Димәк, монда әлиф өстенә удухул була. У була инде, удухул. Менә монда сәкенле хәрефтән соң фәтхә тора. Димәк, моның астында кәсер кула. Ибьядда. Монда сәкенле хәрефтән соң фәтхә тора. Димәк, монда кәсре. Иститаа. Менә монда тагын бер кагыйдә. Менә монда адун ничек башлана? Шулай бит, монда бу һәмзәтул васыл, бу ялгаучы гына, васыл кылучы гына әлиф. Ничек ялгыйбыз моны? Адун һәм ничек укып китергә? Шулай бит. Ул мурсалун дип ялгап китеп булмый бит инде. Гарәп телендә шундый кагыйдә бар. Әгәр дә ике сәкен бергә очраша икән, чөнки бит менә бу ун, нун хәрефе бит инде монда, шулай бит? Ун сәкенле нун хәрефе. Очрады сәкенле ләмгә. Ике сәкенле хәреф бергә очраша икән, менә бу сәкенле нун хәрефенә кәсрә куела. Адунил мурсалин дип. Тагын бер кабатлыйм. Ике сәкен очраша икән, беренче сәкененең беренче нунның сәкене алмашына кәсрегә. Адунил мурсалин. Аңладык име? Мәсәлән, тагын мисал алып китик әле. Мәсәлән, адән без ничек укырга? Шулай бит? Ә нәрсә дидек? Ике сәкен бергә очраша икән, сәкенле беренче нун кәсергә әйләнә. Гадәнил улә, гадәнил улә. Монда бизинәтил кәвакиб, бизинәтил кәвакиб, бизинәтил кәвакиб. Аңладык име? Ике сәкен очрашты икән, беренче сәкеннең нун сәкене әйләнә безнең кәсергә. Бизинәтил кәвакиб. Алла субхана ва тааля безгә тәүфик хидаят бирсен, Коръәнне инде дөрес итеп укып, аятлары белән фикерләп, уйланып, тормышта, гамәлдә кулланып яшәргә насыйп әйләсен. Субханакаллах бихамдик, ва ашһаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.